Әғуду биллахи минеш-шейтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһу субханаһу ва тағалаға һәрбір мақтауларыбыз, хөрмәт сәнәләребез булсын. Пәйғамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга йөрәк түрләребездән чыккан салават шарифаларыбыз ирешсен. Аллаһу субханаһу ва тағала безне иң зур ниғмәте белән ниғмәтләде, туры юлга күндереп, хидаят белән шушы ислам юлыннан алып бара. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шушы юллардан безне яздырмасын. Һәм дә ки Аллаһ Тәгаләнең шушы хәерле итагатьле бәндәләре булып калырга безгә насыйплар әйләсен. Аллаһ Тәгалә шу җомга көннәребезне, Мөхәррәм айларын мөбарәк кылсын. Аллаһ Тәгалә безгә шушы көннәрдә, шушы елларда, шушы айларда хәерле бәрәкәтләрен биреп, шушы елларыбыз, айларыбыз, дөньябыз, ахиратыбыз өчен хәерле, файдалы булырга насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең әлхәмдүлилләһи шөкер яңа елларыбыз җитте мөселман календаре буенча. 1445 ел, бүген аның инде 3нче көне. Шулай бит, әлхәмдүлилләһи шөкер, хәзер без шушы һиҗри елларын, һиҗри айларында беләбез, саный алабыз, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шулай ук менә бүгенге вагызыбыз да багышланыр, Алла бирсә, шушы Мөхәррәм айларына, иншааллах. Чөнки Мөхәррәм ае дигәч, бу шулай ук гади ай түгел. Сез инде беләсез, шулай бит, мөселманнарның 4 тыелган хәрәм айлары бар. Зилкагъда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм һәм Раҗаб. Шушы айлар өчесе рәттән киләләр. Зилкагъда, Зилхиҗҗә һәм Мөхәррәм. Бу айлар еш кына хаҗ айлары дип тә атала, чөнки шушы вакытта хаҗ кылалар мөселманнар. Чөнки ул бер 10 көндә генә эшләнә торган эш түгел. Кемдер алданрак килә, кемдер соңрак кайтып китә, менә әле кайталар, әкрен-әкрен генә Мөхәррәм айларына да кагыла бу көннәр. Шуның өчен дә бу айлар инде ул хаҗ белән бәйле айларыбыз булып санала. Инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, хаҗилар ди, ул Аллаһы Тәгалә каршына барган делегация ди, вафдуллаһ. Делегация, шушы делегация барды, шулай бит вазифаларын үтәде. Хәзер инде менә кире әйләнеп кайттылар туган якларына. Аллаһ Тәгалә безнең хаҗиларыбызның кылган хаҗларын кабуллардан кыла күрсен. Инде изге теләкләре, аларның мурад максатлары булган булса, шуларга ирешергә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде хаҗга бармаганнарга Аллаһ Тәгалә барырга насыйп итсен. Барырга теләмәгәннәргә Аллаһ Тәгалә матур, дөрес ниятләр бирә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде менә безнең әйткәнебезчә, Мөхәррәм ае кирде дидек. Мөхәррәм ае бу исеме әйтеп тора, шулай бит, хәрәм тыелган ай дип. Гарәп теленнән шулай тәрҗемә ителә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна иддәтәш-шуһури индаллаһи 12 шәһра фи китабиллаһи йаума халакас-самавати вал-арда минха 4 хурум. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Аллаһ Тәгалә дә каршында ди 12 ай бар ди. Безнең инде әйткәнебез бар, шулай бит. Айлар 12, Аллаһ Тәгалә аны шулай куйган. Менә без кай вакытта уйлыйбыз, кеше бөтен нәрсәне үзе уйлап тапкан дип. Юк, кеше бөтен нәрсәне үзе уйлап тапмаган. Менә бар шундый утрау, Сентинельские острова дип атала ул. Анда яши 40 кабилә. Алар беркемне кертмиләр үзләренең утрауларына. Анда килеп караганнар, кешеләр алар белән аралашырга, алар аны атып үтерәләр, уктан. Уклар белән аталар, алар һаман яшиләр шушы элеккеге яшәү рәвешләре белән дип әйтик. Менә алар ничек яшәгән булсалар, таш гасырда һаман шулай яшиләр. Аларның тормышларында үзгәреш юк. Нишләп безнең тормышта үзгәреш бар? Нишләп без машинада йөрибез? Нишләп без менә телефоннар белән кулланабыз? Нишләп без менә киемнәребезне шулай тегеп ки алабыз? Ул тик торганда уйлап чыгарылган әйбер түгел. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссәламны Җәбраил алейһиссәлам аркылы Җәбраил алейһиссәлам иретте Адам алейһиссәламны иген угырга. Һәм иген үстерергә. Яшеп үстерергә, ничек аны кулланырга, ашарга икәнен Җәбраил алейһиссәлам иретте. Кеше үзе булай гына, менә безгә шулай иретәләр. Әкият кебек кенә шулай. Менә үсеп утырган әйбер, ул аны килгәндә кабып караган. Аннан соң ул аннан ын ясый башлаган. Ничек ясый башлаган ул аннан? Тик торганда ын ясый башламыйсың бит, шулай бит. Кирпичтән дә ын чыга, күп утырсаң. Син бит аны ашамыйсың бит. Монда мөхтәрәм кардәшләр, иретүче фактор булган, этәргеч. Менә безнең тормышыбыз шулай, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безне иреткән. Фәрештәләр аркылы, пәйгамбәрләр аркылы. Һәм без бүгенге көндә шушыларны беләбез. Шулай ук безнең динебез
Менә шушы безнең генә түгел ул ислам дине дә, мәсәлән, шулай ук башка килгән христиан диннәре дә, алар прогрессив дин, мәҗүсилеккә караганда. Мәҗүсилеккә караганда прогрессив дин. Мәсәлән, шуларның арасында иң прогрессивы әлбәттә ислам дине. Шуңа күрә без яңалыкларга каршы түгел. Без шул ук мөселман илләрендә, мәсәлән, анда машинада йөргән кешеләрне, телефон тоткан кешеләрне утта яндырмадылар, шулай бит. Без аны кабул иттек, ул бу теге мәҗүсилеккә ялмасан да безнең динебезгә кымачылый торган әйберләр түгел. Аларның диннәрендә бу тыелган. Аларның диннәре ниндидер үзгәрешкә каршы, үсешкә каршы, җиңеллеккә каршы. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безне үз дине аркылы өйрәтә. Һәм шуңа күрә менә бу 12 айны да Аллаһы Тәгалә куючы. Аллаһы Тәгалә куйган. Кеше уйлап утырмаган аны, давай менә 1 ел булсын, елда 12 ай булсын дип һәм башкасы. Аны Аллаһы Тәгалә куйган. Аллаһы Тәгалә шулай хәбәр иткән үзенең китаплары аркылы, пәйгамбәрләре аркылы. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әйтә, моны Аллаһы Тәгалә куйган ди фи китабиллаһ, Аллаһның китабында шушы дөнья күкләр һәм җирләр яратылган вакытта ук ди. Халарның 4-се хәрам айлар ди. Без әйтик, Зилкагада, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм һәм Раҗаб айлары. Залика динул каййим, бу нык дин, үзгәрмәс нык дин, шушы тәртип үзгәрми ди. Һәм шушы айларда үзегезгә зыян китермәгез ди. Бу айларда үзеңгә зыян китерү ничек була? Гынах кылып. Бу айларның әһәмиятен аңламыйча, мөһимлеген аңламыйча, изгелек кылмыйча, гынах кылып, гынахларыңны арттырып, син үзеңгә зыян китерәсең шушы айларда. Без инде мөхтәрәм карашлар сөйләгәнебез бар. Гамәлләр кайсы вакытта кылынуга карап саваплырак яки гынахлырак булырга мөмкин. Мәсәлән, Рамазан аенда кылган бер гынах ул күбрәк була гынахы башка айга кылу караганда. Яки савапта шулай ук. Рамазан аенда кылынган изге гамәл, аның савабы күбрәк була башка айга кылынган караганда. Димәк, менә шушы безнең мөхтәрәм кардәшләр вакытка карап саваплар да күбрәк. Менә шушы Мөхәррәм айларында без изгелекләрне күбрәк кылып, үзебезгә күбрәк саваплар эшли алабыз. Үзебезнең хезмәтебезнең кыйммәтен арттыра алабыз. Хезмәт шул ук кала. Әмма хезмәтебезнең кыйммәте арта. Шуңа күрә инде гынахтар да мөхтәрәм кардәшләр кылудан без шулай ук тыелып торырга тиешбез. Чөнки гынахларны кылган вакытта шушы айларда аның гынахы да күбрәк була. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу айда нәрсә эшләү хәерлесең дигәндә, бу айда иң хәерлесе эшләгән эшләр ул да булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң яхшы ураза ди, Рамазан аеннан кала ди, бу Мөхәррәм аенда кылынган, тотылган ураза ди. Димәк, бу айда ураза тоту иң хәерлесе, иң саваплысы. Бигрәк тә Гашура көнендә. Безнең Гашура көне бик хикмәтле, икенче атнага ул җомга көнгә туры килә. Бер атнадан, төгәл бер атнадан. Бүген ичесе булса, шулай бит инде 10-сы була, 7 көннән җомга көнне. Димәк, җомга көн туры килсә дә, бу көнне ураза тотырга мөмкин. Мөмкин һәм кирәк тә. Һәм тотырга кирәк әлбәттә инде бер генә көн түгел, аның алдыннан бер көнне яки аның артыннан бер көнне истәп тотырга кирәк. Димәк, без пәнҗешәмбе җомга тотсак, бу җомга көннең дәрәҗәсендә бозмый, 2 көн рәттән тоткан очракта җомга көнгә дә шулай бит җомга көнне аерым тотуның да зыяны килми. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, без инде икенче атнага ураза тотырга тырышабыз, Алла бирсә. Әле Гашура көне турында тагын бер аерым вагызлар сөйләрбез. Инде шулай итеп менә Мөхәррәм аеның фазиләте, истинлеге, дәрәҗәсе ул да булса ураза белән дә бәйле. Ягъни ураза тоту белән бәйле. Чөнки нәфил уразалары ул мөселман тормышында шулай ук каралган. Без бит, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазаннан кала кай вакытта башка көннәрдә ураза тотмыйбыз. Аның файдасы бик зур. Һәр айны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә киңәш итә 3 көн ураза тотырга. Һәр айны кимендә. Һәм шулай итеп тә сез ел буе уразада булган кебек булырсыз ди. Мөселманнарга билгеле бер гамәлләрне кылсалар, аларның саваплары артыграк бара. Мәсәлән, без әйттек, мөселман кешесе бер изге гамәл кылса 10 савап була диде, минимум. Кимендә 10 савап. Димәк, менә шушы без 3 кенә көн тотсак та айына, безнең ул 1 ай кебек килеп чыга. 1 ай ураза тоткан кебек. Һәм без ел буе ураза тоткан кебек саналабыз Аллаһ Тәгалә каршында. Шуңа күрә күп кенә сахабалар шулай эшләгәннәр дә. Алар әйтә торган булганнар. Мин ураза тотмасам да,
Мәсәлән, уразада дигәннәр. Ничегенде ураза тотмаган килеш уразада. Димәк, айның 3 көнен ураза тотса, калган көннәрендә дә Аллаһ Тәгалә аңа ураза итеп яза дигән. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без инде шушы Мөхәррәм аенда тоткан уразаларыбыз, ул башка айларда нәфил уразасы савабы булса, Мөхәррәм аенда савабы тагын да күбрәк була. Гашура айларына, көннәренә туры килсә, тагын савабы арта. Ягъни, савабы артканнан арта гына шушы безнең кылган изге гамәлләребезнең. Ихия Улумуддин китабында Имам Газали әйтә, если әгәр дә ди, Мөхәррәм аен гыйбадәттә үткәрсәң ди, калган менә шушы ураза һәм гыйбадәтнең бәрәкәте ди, ел буена ди тарала ди. Аның бәрәкәте ди. Шушы Мөхәррәм аен гыйбадәттә үткәрсәң, ураза тотып үткәрсәң, өметләнергә мөмкин, ел буе да шулай булар ди. Бу әлбәттә инде ул хадисләрдән килгән әйбер түгел, әмма галимнәр шулай бит әйткән сүз. Моны берничә төрле аңлатырга да мөмкин. Беренчедән, шулай бит Мөхәррәм ае ул тыелган ай дидек. Икенчедән, ул яңа елның беренче ае. Димәк, син яңа елны каршы алып, матур итеп гыйбадәттә үткәрәсең икән, димәк, син елыңны да шулай үткәрерсең дигән өмет бар. Шулай үткәрерсең дигән өмет бар. Без бит әйтәбез менә, как Новый год проведешь, так его как встретишь, так его и проведешь диләр руслар, шулай бит. Шуңа күрә инде эчәләр яңа елда. Аннан соң ел буе исеп чыгалар, шулай бит. Бу нормаль, теге мәкалгә туры килә. Шуңа күрә инде әгәр дә без беренче айларыбызны шушындый матур гыйбадәтләрдә үткәрә калсак, иншааллаһ елларыбыз да шуларның бәрәкәте белән гыйбадәтле булыр дип өметләнәбез. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Абу Зар радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорый: "И Расулаллаһ ди, нинди төн иң яхшысы ди, һәм нинди ай иң яхшысы ди?" Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Менә нинди төн, ягъни төннәр арасында иң яхшы төн нинди ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, төннең иң яхшысы ди, уртасы ди. Һәр төннең бар яхшы өлеше, уртасы, 12 тирәсе була инде ул. Бу иң яхшы вакыт. Нәрсә өчен? Бу дуа өчен, нәфил гыйбадәтләре өчен, нәфил намазлары өчен бик яхшы кулай вакыт. Шуңа күрә тақва кешеләр төнлә шушы вакытта дуа кылалар, намаз укыйлар. Һәм ястү намазын да киңәш ителми, шушы төннең беренче яртысына кадәр калдырырга, ягъни аннан соң калдырырга. Иртәнге намаз ягына чыгып калдырырга киңәш ителми. Ул дөрес була, ул кабул була иншаллаһ. Ләкин киңәш ителә төннең беренче яртысы җиткәнче инде укып куерга, 12 тулганчы дип әйтик. Аннан соң инде бара безнең вакыт нәфил гыйбадәтләре, нәфил намазлары, дуа кыла торган вакыт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, һәр төндә ди бар 1 сәгать ди. Шушы сәгатьтә дуалар кабул була ди. Һәм шулай ук менә җомга көнне дә дуаның бик тә кабул була торган вакыты бар җомга көнне. Ул икенде белән ахшам арасы. Икенде намаз укыганнан соң ахшамга кадәр дуаларның кабул була торган вакыты. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы серләрне белсәң, теләгән максатларыңа ирешергә мөмкин. Инде иң яхшы ай нинди айсың дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул ди Мөхәррәм ае ди, иң яхшысы ди. Әлбәттә, инде Рамазаннан кала. Рамазан ул вне конкуренция, урысча әйтеп әйтсәк. Иң яхшысы Мөхәррәм ае ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы Мөхәррәм айларында без кирдек. Шуңа күрә хәерле менә шушы матур гыйбадәтләребезне кылып, иншааллаһ бу айларыбызны матур итеп каршылап үткәрергә һәм дә инде савапларын алып калырга тырышыйк. Иншааллаһ русча сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами рассказываем о месяце Мухаррам и о хиджра, о переселении. Насколько вам известно, уже, альхамдулилля, сейчас остаться в неведении тяжело от этих событий. Вот раньше, например, ты мог пропустить и не знать, какой день недели там, какой год по хиджри календарю. Теперь же, когда есть WhatsApp, Telegram там и так далее, альхамдулилля, нам дают знать. И альхамдулилля, что удивительно, даже не практикующие мусульмане друг другу пересылают сообщения о том, что наступил Новый год, какие-то ссылки на хадисов могут даже сделать и так далее. То есть, альхамдулилля, народ начинает узнавать, что сейчас
мусульманский Новый год. Мусульмане Новый год как таковой, то есть они не празднуют. Нет понятия мусульманского Нового года, да, там и так далее, или такого Нового года. Но само по себе переход от старого на Новый год для нас ничего не значит. Но тем не менее знать не помешает. В каком смысле? Первый месяц Нового года – это запретный месяц, месяц Мухаррам. Иногда мы даже не знаем названий месяцев, как они звучат на арабском языке. То есть первый запретный месяц, да, Нового года – это месяц Мухаррам. Называется так и переводится запретный. Также год какой? Год 1445. Не по-другому исчисляется, да? Не 2000 там какой-то, а по мусульманскому календарю исчисляется по-другому. С чем это связано? Это скрыто в самом названии. Хиджри называется, да? То есть хиджри, год, это значит год со дня переселения. Этот год начался со дня переселения пророка, саллаллаху алейхи и мусульман из Мекки в Медину. Когда Умару радиаллаху анху, это только при Умаре радиаллаху анху еще был назначен, значит, ни пророк, саллаллаху алейхи, ни Абу Бакр радиаллаху анху этого не сделали. Это бидгат. Как любят называть сейчас некоторые братья, да? Хиджри календарь – это бидга. Это новшество. Это придумали во время Умара ибн Хаттаба радиаллаху анху. Пророк, саллаллаху алейхи, не велел этого. И он по этому поводу ничего не говорил. Также пророк, саллаллаху алейхи, не велел написать Коран в одну книгу и собрать. Это тоже бидга. Это тоже новшество. Самая священная книга мусульман – это бидга. Это новшество. Поэтому надо понимать вот такие вещи. Да, это новшество, но это хорошее новшество. Так как это уже приносит пользу мусульманам. Для чего нужно было это? Умар ибн Хаттаб, радиаллаху анху, он значительно расширил границы исламского государства, халифата, и теперь нужно было писать письма на разные части света, разным царям и даже в своем государстве. А эти письма надо было датировать. И начали думать, как и чем датировать. Да, есть календарь не мусульманский, но, как вам известно, мусульмане всегда стараются что-то свое заиметь, то есть не подражать не мусульманам. К сожалению, сейчас у нас этого нет, мы немножко, как сказать, нет, мы это не понимаем, особенность этого, смысл этого не понимаем, чтобы не подражать другим. Сейчас для нас идеалы какие-то там западные, китайские идеалы появляются, да, вот они там совершенные там цивилизации и так далее. Нет. У мусульман своя цивилизация, все свое есть свой язык, есть и свой календарь и так далее, и так далее, и так далее. Мусульмане не подражают другим. И поэтому были отметены все другие варианты. Надо было свой вариант. Тогда мусульмане начали предлагать, давай, то есть со дня пророчества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И вы понимаете, это очень серьезное событие. Приход нового пророка на эту землю, приход истины – это очень серьезное событие. Как, например, Григорианский календарь, да? Со дня рождения Иисуса Христа. Хоть и весь мир сейчас, вот в мире сейчас нет христианских государств. Вот ни одна страна себя не называет христианским государством. Все они называют себя светскими. Но все они живут по какому календарю? По Григорианскому, который составлен со дня рождения Иисуса Христа. Значит, для всего мира рождение Иисуса Христа – это не рядовое событие, они придают этому значение, хотя считаются светскими государствами. Тогда, например, почему они другую дату бы не назначили, да, например, там, со дня французской революции, когда церковь отделилась от государства. Почему эту дату не назначили началом времен? Вот в Корее, например, да, у них в Корее, в Северной Корее имеется в виду, когда Ким Ир Сен родился, первый у них лидер, вот с этого дня у них начинается календарь. Год у них 100 какой-то, я не помню. До Петра в России календарь был 7000 какой-то со дня сотворения мира. То есть точные даты не помню. То есть то тоже не было от рождения Христа. Это из западного мира пришло. Поэтому мы, мусульмане, у нас есть свой календарь. Свой календарь 1445 год со дня переселения, со дня хиджры. Почему хиджра? Хиджра – это был
отправной точкой. Умар, ради Аллаху анху, сказал, когда про хиджру предложили, он сказал, да, хиджра, говорит, в день хиджры истина отделилась от лжи. То есть мусульмане отделились от немусульман. И мусульмане начали вести свободный образ жизни. То есть они смогли свободно исповедовать свою религию с этого дня и смогли организовать, создать государство, которое защищает их религиозные интересы и общество. И это было самым главным событием для мусульман. Ведь когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел с истиной, мусульмане еще в это время были слабы. 13 лет они были слабы. И они из-за этого и уехали из Мекки, потому что их преследовали. Поэтому вот этот день был назначен именно днем хиджры. Также после хиджры первый раз прочитали джумга намаз. После хиджры появился азан. До этого всего не было. Люди читали намаз пятикратный, но скрываясь там и так далее, в каких-то домах, в каких-то местах. А теперь это уже пришла свобода. Вот то, что мы сейчас имеем, это символ свободы. Джумга намаз, минареты в мечетях, азаны там и так далее. Это символ свободы исламского. Минаретов тогда еще не было, это потом пришли. Но это символ тоже является символом свободы мусульман. Потому что когда пришли вот коммунисты, что первым сделали? Срезали минареты. То есть они демонстративно показывали, что теперь нет здесь религии. Срезать минареты. То есть это вот как бы символ. Или как в Швеции, например, да, в один год запретили минареты. Почему? Потому что это символ ислама, символ присутствия ислама. Здесь то же самое. Азан. Когда азан громко говорится, это символ присутствия ислама. Джумга ведется в мечетях, это символ присутствия ислама и свободного вероисповедания на этом месте. И вот мусульмане поэтому решили, что это как бы отправной точкой будет их летописи, летоисчисления исламского. Потому что с этого момента они сами распоряжались своей жизнью, своей историей, своей религией, своей там культурой и так далее, и так далее. Поэтому вот так и считается. Поэтому и мы тоже, дорогие друзья, должны придать этому большое значение. Было бы неправильно знать какие-то другие календари. Даже календарь майя в то время стал популярным, да? Там сказали, в 2012 году все, земля, конец земли, конец жизни, все закончится. Люди начали строить катакомбы, какие-то бомбоубежища там, да, и так далее. То есть даже фильм сняли по этому поводу, что майя там были правы и так далее. Но, альхамдулилля, они были неправы. А прав Аллах Субханаху ва Тааля, который сказал, что никто не знает, когда наступит судный день. Таким образом, дорогие друзья, вот у нас свое летоисчисление. И оно начинается с месяца Мухаррам. Мухаррам, то есть именно с этого месяца. Вот эти события мы с вами вспоминаем. Месяц Мухаррам примечателен еще тем, что в этом месяце есть день Ашура. Это 10-й день, так и переводится. 10-й день месяца Мухаррам. И действительно, об этом пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вот, то есть ураза в этот день был назначен именно после переселения тоже. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, приехал в Медину, он увидел, как иудеи в этот день держали уразу. И он спросил, почему вы так делаете? Сказал, в этот день Аллах Тааля спас Мусу, алейхиссалям, и народ иудейский от фараона, поэтому мы возвеличиваем этот день и эти события. На что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Нахну ахакку би Муса», то есть мы имеем больше прав на Мусу, алейхиссалям. Поэтому мы тоже будем держать уразу. И какое-то время день Ашура считался обязательным уразой, пока Рамазан не появился. Но в отличие, опять-таки, мусульмане стараются отличаться от других народов. В отличие от иудеев, в этот день мы держали не один день, а 2 дня. То есть до Ашура или после. И также Аллах Тааля не оставил мусульман схожими на иудеев, да? Дал нам другой месяц благословенный, Рамазан, который нет у других народов. Также у нас была кибла. Мы, вот, например, мусульмане в Мекке молились в какую сторону? Они молились в сторону Иерусалима, то есть они не молились в сторону Каабы. И еще в Медине, вначале, да, молились в сторону Иерусалима. Но в Медине произошло то же событие. То есть мусульмане обрели самостоятельность. Теперь у них есть и Рамазан отдельный, да, у них есть и Джумга намаз, и Азан и так далее. Теперь у них есть и другая кибла. Они повернулись от Иерусалима
к Мекке, Каабатуллах. То есть это еще связано и с этими вещами, с этими событиями. Поэтому это тоже мы не должны забывать, как все это становилось, как это все приходило. Это было поэтапно, это было не сразу. Нам-то сейчас кажется, что всегда так было, но это было поэтапно. И даже это было испытанием. Некоторые мусульмане даже начали сомневаться, когда кибла изменилась, они не понимали, а что произошло, да? Почему наша религия изменилась? Но это было нормально. Это было установление Аллаха Субханаху ва Тааля. Также, дорогие друзья, в этих событиях, переселениях, хиджрат, для нас тоже есть большой урок. Например, Аллах Тааля в Коране говорит, еще в мекканский период этот был аят ниспослан, Бисмиллахи рахмани рахим. Куль я ибади аллазина аману аттаку раббакум, лиллазина ахсану фи хадихи дунья хасана, ва арду Аллахи васи'a, иннама юаффа сабируна аджрахум бигайри хисаб. Аллах Тааля говорит, о мои рабы, которые уверовали, бойтесь Аллаха. Те, которые совершали хорошие дела в этом мире, для них награда, и земля Аллаха обширна, широка. И найдут свою награду терпеливые, без расчета. О чем здесь идет? То есть, ардуллахи васи'a. Мусульмане, арабы, которые жили они же не только мусульмане, они еще арабы. Они мекканцы. Они привязаны к Мекке, Каабатулла. Вообще Каабатулла, Мекка, тогда была центром арабов, притяжения арабов. Оттуда торговые пути шли, туда приходили поклоняться. Мекка жила за счет этого. И Аллах Тааля сообщает мусульманам, знаете, говорит, чтобы сохранить свою веру, вы можете оставить эту землю. Землю своих отцов, Каабу даже, да? Обратите внимание, даже Каабу можете оставить. Можете оставить своих родных. Самое главное, то есть с этого момента для вас, не племенное родство, не земля, на которой вы живете, родились там. Кандаккана там манджир, как говорят у нас, да? Нет, не эта земля. У нас часто звучат такие слова «умирать за землю». За землю мусульмане не умирают. После смерти они туда попадают. За землю умирать не надо. Мусульмане умирают за что? За убеждения. И вот эти убеждения, чтобы сохранить, что сказал Аллах Тааля? Вы можете переселиться в любое другое место. И было переселение в Эфиопию. Да? Было переселение не только в Медину, а было переселение еще и в христианское государство, в Эфиопию. Туда переселились первые мусульмане немногочисленно. А потом самое большое переселение было это в Медину. Еще когда мусульмане переселились в Медину, потом уже из Эфиопии начали возвращаться мусульмане в Медину. Вот после этого переселения, когда переселились в Медину, знаете, был закон такой. Когда появляется мусульманская земля, все должны туда переселиться. То есть мусульмане не должны оставаться рядом с немусульманами. Появляется новый закон. До этого они могли жить там, здесь, тут и так далее. Как только появляется земля мусульманская, где их интересы защищает государство, они должны туда переселиться. Появляется новый закон. Поэтому, когда спрашивают у мусульман факихов, ученых, да, там, например, спрашивают, должен ли мусульманин переселиться к мусульманам? Все мусульманские ученые говорят, обязан. Но некоторые дают такую поблажку. Если ты, говорит, родился в немусульманской земле, вот как мы, например, и вы можете там исповедовать свою религию, то можете там оставаться, исповедовать, не обязаны. Это не значит, что вы не должны переселяться, но не обязаны, имеется в виду. Сейчас, дорогие друзья, мы видим такое переселение внутри страны. Сейчас как раз такой период, вы, наверное, замечаете, может и не замечаете, да? Переселение идет внутри. В частности, вот России, где мы живем, да? Мусульмане, которые принимают ислам, стараются переехать куда? Поближе к мусульманам. Мусульманские республики. Это Дагестан, Чечню что-то редко вот не слышно об этом, да? Видимо, только чеченцы там живут. Татарстан, Казань в частности. В Казань переселяться, знаете, еще выгодно, удобно. В каком плане? Ты можешь жить по исламу, а если что, и другая сторона тоже есть. Татарский вариант, хитрый вариант, да? То есть, татарский вариант здесь такой. Здесь можешь и так, вдруг, если что, так, как говорится, да? Но, альхамдулилля, мусульмане чувствуют себя хорошо.
в Казани свободно. Вообще вот вижу в никабах женщин на улице, в черной одежде, в никабах с детьми. Кто к ним пристает? Как, например, в других регионах России. Такого нет, альхамдулилля. В школу, например, приходят в платках девушки, да, альхамдулилля. Чуть-чуть попытались там покуситься на девушек в платках в школах. Такой хайвай поднялся, да, альхамдулилля. Потом сразу же это отменили. Поэтому, дорогие друзья, вот это очень хорошо и полезно для мусульман. Жить рядом с мусульманами. Это очень важный принцип. До революции татары жили тоже обособленно. Вот они жили на другой стороне Кабана. Мы сейчас находимся на стороне русской Казани. Вот эта сторона. И поэтому здесь мечетей мало на этой стороне. В основном мечети на той стороне Кабана, где жили татары. И они там жили, даже русского не знали. Потому что они оттуда практически не выходили. Между собой вели дела там и так далее. Ну, какие-то купцы там, ученые там, знали русский язык и так далее. Туда заходили только урядники, ну, то есть полицейские. А обычный русский народ, они туда не заходили. Зимой они встречались на Кабане. Кабан замерзал. И с этой стороны ребята русские, с той стороны татары встречались на Кабане, играли. Как они играли? Коньки катались, да. Но самая тоже интересная забава была кулачные бои. Они дрались между собой. Ну, тут же еще играла такая еще сторона, да. Не просто игра, да, а тут уже как-то укушу, так скажем, да, так чуть-чуть, такой азарт появлялся и так далее. Даже когда катались на коньках, старались друг друга сбить, ударить. Ну, случайно. И катаемся, видит там, например, русский татарин или татарин русского, раз, ударил, дальше поехал. Ну, естественно, дальше уже тот догоняет и так далее. То есть вот они встречались на Кабане зимой. Ну, летом, альхамдулилля, там вода, встречаться не могли. То есть такие были моменты. И вот так в течение, да, долгого времени, с 1552 до 17 года, можно сказать, татары сохранили свою веру. Сохранили, несмотря на притеснения определенные. Почему? Потому что были вместе. Вот поэтому очень важный принцип дал нам вот этот хиджра, чтобы мусульмане были вместе. Чтобы они находились вместе. Вот это очень важный принцип. Пока мы вместе, пока поддерживаем друг друга, пока милостиво относимся друг к другу, тогда мы, альхамдулилля, можем преуспеть. И сейчас, когда мы видим, что приезжают, например, даже в Казань какие-то гости, например, или хотят переехать сюда, мы тоже должны проявить к ним добродушие, встретить их, помочь, чем можно. То есть кому-то, может, квартиру найти, кому-то, может быть, работу, да, подсказать там и так далее. Потому что это очень важно. Как ансары встретили в свое время мухаджиров, также и мы должны встречать. Так в свое время было, например, в Турции, когда чеченцы массово уезжали в 90-х годах, чеченцы их тоже, турки их хорошо встретили. Вообще, у наших народов есть опыт переселения. Хиджрат, то есть он делается ради религии. Если ты переезжаешь ради работы, это не хиджрат, это не переселение. Это просто переезд, миграция. Это вахта. Ты на работу уехал. А когда речь идет уже для сохранения религии, вот это истинный хиджрат называется. Вот, дорогие друзья, к таким размышлениям нас толкает Новый год. Это не просто, так скажем, да, Новый год. Встретил там торт, покушал там, да, с семьей посидел. А вот именно определенные мысли к нам приходят в голову. Поэтому, иншаллах, дай Аллах нам нового хорошего года, иншаллах, благополучного для этой жизни, для ахирата, потому что для нас важен этот мир не только для того, чтобы мы хорошо жили, да, а еще чтобы был полезен для ахирата. И когда у одного ученого спросили, какой самый лучший день, да, он сказал, самый лучший день, когда ты не грешил, он сказал. То есть не Рамазан, не Мухаррам там какой-то, да, самый лучший день это когда, говорит, ты не грешил. А какой самый худший день, говорит? Самый худший день, когда ты согрешил. Вот это, говорит, самый худший день в твоей жизни. Вот этот принцип мы тоже должны немножко уяснить. Да, Мухаррам есть, Рамазан есть и так далее. Но если эти дни для тебя ничего не значат, ты грешишь, то и в названиях этих дней для тебя нет никакой пользы. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.